Сәлам. Бу Азатлыкта татарча подкаст. Сезнең белән мин Эльвира Гарипова. Без бүген без димләү, яучылык, гаилә кору, үз-үзеңә тиң пар табу турында сөйләшергә булдык. Минем белән бүген студияда бик танылган яучы, аның исемен әйтмәсәк тә хәзер исегезгә төшергәнсездер, Гөлназ Мөхәммәд. Хәерле көн, Гөлназ. Хәерле көн. Гөлназ, сез бу эш белән күптән шөгыльләнәсез бит, бер 10 ел гына бармы? Күпме? 10 ел булды менә офиста эшләвебезгә. Рәсми рәвештә инде. Рәсми рәвештә. Инде мин студент чагымнан бирле таныштырган кешеләрем бар. Студент Син дә махсус димче буларак түгел инде. Таныштырасы килгәнлектән. Алар туры киләләр иде дә шуны таныштырып җибәрдек инде тордылар. Бу инде сезнең теге ничектер психолог та кебегейме менә туры килгәнен үзеннән сизеләм соң ул менә кешеләрне бер-берсенә туры килгәне. Эшкә тыймлау булырга тиеш бу очракта. Ауру дигән әйбер бар бит, кешеләрнең җаннарын тыю. Мәсәлән, бар бит инде оптимист кешеләр, барыннан соң пассиврак кешеләр, аларны тыймлап белергә кирәк. Менә яучылык хезмәте бүген актуальмы ул? Бер яктан караганда, хәзер бит инде чикләр дә юк, чит илгә дә чыгып китәргә мөмкин. Интернет, ул социаль челтәрләр күп. Ләкин ул икенче яктан караганда, мондый мөмкинлекләрдән башлар да әйләнгән кебек инде, ул интернетка керсәң кем генә юк. Ничек ул бүген актуальмы ул яучылык? Менә ул беренче интернетта ачылган вакытта танышу сайтларында әле ул җиңелрәк иде, кешеләр алдалый белмиләр иде, ихласраклар иде. Ул вакытта парлар булды. Менә үзем дә интернетта танышып кияүгә чыккан кеше 12 ел, 13 ел була икән инде яшибез. Хәзер вакытта танышу сайтларын башка максатларда кулланучылар бик нык күп. Аны безгә килгән ялгызлар да шулай дип әйтә инде. Без дә беләбез инде. Танышу сайтлары әлбәттә күп. Утыралар, сөйләшәләр. Мин аларны гел күзәтеп барам әле дә. Һәм алар сораулар да бирәләр. Монда танышучы бармысың, реальмысың бу, булаймысың, тегеләймысың дип. Һәм бәлки хәзер дә танышып китүчеләре бардыр. Дөнья булгач төрле хәлләр була бит инде. Әмма күбрәк уйнап утырганнарын күрәм. Нәрсә күрәм? Чөнки аларның профильләренә керәм бит инде мин. Профильләрендә берни рәсемдә юк. Нәрсәдә шөгыльләнгәннәре күренми, кеше ябык. Ябык икән, нәрсәдер яшерә икән, моның ниятләре начар дигән сүз. Менә тагын нәрсә бар, кешеләргә әлбәттә танышыр өчен бернинди шикләр дә куелмаган. Теләсә кая таныша алалар. Әмма ничек танышырга соң? Танышкан чагында әлбәттә бик оста психолог булырга кирәк. Вакытыңны җәлләмәскә, һәр вакыт элемтәдә булырга тиеш. Һәм шул вакытта тей кешенең дә каршы якта утырган кешенең дә сиңа карата игътибарын, сиңа булган мөнәсәбәтен бик нык тыймлый белергә кирәк. Андый чагында әлбәттә бәлки кемне дә булса табырга мөмкин. Әмма интернеттагы кешеләр инде алар әйтик инде теге шүп-чар арасыннан инҗе эзләгән шикелле мин аны күз алдына китерәм. Нәкъ ул шулай да. Чөнки матур рәсемнән кешене танып булмый. Аның өчен бик күп вакытлар кирәк. Әйттем бит инде танышырга бернинди проблема юк. Яшьләр өчен бигрәк мәсәлән алар төрле җирләрдә очрашалар, шул ук җәй көннәрендә бер-берсенә кунакка йөриләр, дашларда авылларга кайталар, шул шашлыкларга йөриләр. Компаниялар күп берсенә. Әмма компаниядагы шул ук егетләргә, кызларга белмим ничек ышанып бетергә буламы, юкмы. Менә чын кызлар күп тәрбиялеләре алар йөрми инде, дискотекага да йөрми, шашлыкка да йөрми, индер компанияларда да йөрми ул. Ул эшкә бара, өенә кайта, өендәге эшен эшли. Әле эше дә хатын-кыз коллективы булса. Менә алар инде безнең күренмичә читтә калалар. Яучы менә шундый вакытта бик тә кирәкле. Әгәр чын тәртипле гаилә өчен кеше эзлибез икән, монда яучының әһәмияте бик зур инде. Менә киләләрме сезнең клиентларыгыз, клиент дип әйтим мин. Клиент булсын инде, клиент бит инде улай. Әле киләләрме, килергә кыйынсынмыйлармы кешеләр? Менә кыйынсыну дигән әйбер дә бар. Элеккеге заманда бу яучылык эше онытылган иде бит инде. Ул булган бездә татар халкында, гомумән дә Россиядә булган бит инде ул безнең. Аны чит илдә булса аңламыйлар. Мәсәлән, шул гарәп илләрендә аны
Гайбәт диләр. Шулаймы? Гайбәт минем бит инде ирем гарәп, шуңа күрә аның да бар инде теге апалар әйтәгәндә. Әйтәм таныштырам. Юк, гайбәт. Юк, гайбәт ди. Нәрсәсе бар инде аның, кеше бит бәхетле булыр иде, гаилә корыр иде. Моның бит инде гайбәте юк дим. Чынлап та бу яктан без бик каты атышлы без. Мин әле мөселман илләрендә бардыр дип уйлыйм. Юк. Анда кызны сорап килергә тиешләр. Кызны сорап килергә. Ул кызның барлыгын каян беләсез? Беләләр, чөнки бит инде урамга чыга йөри, күршеләрдән тарала бит инде. Анда бик каты гаиләне тикшерәләр. Нәселен тикшереп алалар анда. Менә шул яучылык бит инде совет заманында ынтылган иде, кирәдән кайтты бит инде. Аны аңлаган кешеләр исләренә төшереп беләләр инде кем икәнен, ни белән шөгыльләнгәнен. Һәм белмәгәннәр инде аңларга тырышалар кем булганлыгын. Әлбәттә бар, төрлесе кеше бар, килергә ялып йөргәннәр дә бар, нык уйланганнары да бар. Һәм булса булыр, булмас дип тәвәккәлләп килүчеләре дә бар. Безнең ишекне ачып кергән кешеләр арасында төрле кешеләр бар. Әмма ул инде идә үзең генә ялгыз гына уйларга, сагышларга батып утыруга караганда күпкә кулай. Чөнки кеше ниятләгән уже. Ният әйтсәк инде Аллаһ Тәгаләгә без һәрбер эшне ниятләп эшләргә тиешбез. Ният күңелгә салына икән, бездән булмаса да башка җирдә дә кеше эшратырга мөмкин. Иң беренче эшнең башында, башка эштәме, шушы гаилә кору эшендәме, кеше күңеленә ният салырга тиеш. Мин үземә фарызларга тиеш, мин бәхетле булырга тиеш, мин кияүгә чыгарга тиеш, яки мин өйләнергә тиеш дип кешенең эшен башлап ибәрә икән, ул әлбәттә бу эшкә ирешер иншалла. Күбрәк ирләр киләме, хатын-кызлар киләме, яки кызларның әтиәниләре киләме? Ничек менә бу әйбер? Монда төрле төркемгә бүлергә мөмкин. Әгәр инде дини кешеләр икән, ислам динендә кешеләр икән инде, алар егетләр безнең күбрәк. Әгәр инде диндә булмаганнар, мәканнары ислам динендә инде, татарлар, заманча кешеләр, алар арасында хатын-кыз күбрәк, авыллардан егетләр күбрәк. Әйтик инде яшьләр арасында бер төслерәк егетләр белән кызлар арасында бер төстәрәк саннар. Уртача яшькә җиткәндә хатын-кызлар күбрәк, шулай ук алалар арасында да хатын-кызлар күбрәк. Бу инде аңлатыла ир кешеләрнең бу яшьтә үлем сәбәпләре белән, яки аерылып та башка бәлки иленәсе килми торгандыр, яки ул башка сәбәпләр аркасында, бәлки авыру аркасында, бәлки тукталып кала торгандыр. Шуның белән дә бәйләргә мөмкин. Безнең, мәсәлән, хәзерге 45 яшь тирәләрендә, 50 тирәләрендә алар инде туры киләләр безнең Афган сугышы вакытларына, Чечня сугышы вакытларына, 90-нчы еллар шул наркомания һәм урам сугышлары үсеш алган чордагы яшьләрнең яше менә шул 40-45 яшьләр, 50 яшьләренә туры килә. Менә ул вакытта бит инде бик нык яшьләр кырылды менә. Шунлыктан бу яшьтәгеләр әзрәк инде. Бу Азатлык радиосының татарча подкасты һәм без яучы Гөлназ Мөхәммәд белән димләү, үз тиңеңне табу, гаилә кору турында сөйләшәбез. Хатын-кызлар арасында авылларга кайтып яшәүчеләр бармы? Менә шәһәргә килгән хатын-кыз бит инде ул эшли, гайдыр укытучы булып монда, офиста эшли, ләкин хатын-кыз коллективы кияүгә чыга алмый. Авылдан ирләр күбрәк өйләнмәгән. Шундай чираклар булдымы? Булды, андай чираклар бар. Күп түгел, әмма бар. Әмма директор белән тагын инде әйтегенә профессияләрне шундай бер урыннарда эшләүче хатын-кызларны авылга кайтарып булмый. Алар гади профессиядә кызлар, шулай ук алар авылдан чыкканнар инде, авыл эшеннән куркмый торганнар. Тагын чирак булды шундай, мин үзем дә гаҗәпләндем. Шәһәрдә үскән кызда кайтып китте кияүгә авылга. Андай чиракта булды. Хәзер куркасы юк бит инде. Фермер булса бит инде ул күренә. Танышкан чагында ук никадәр сыйры, сарыгы, тавык кышкыртлары бар дип беләсең, нәрсә кайтасың. Хәзерге вакытта бит инде сыйыр тотучы да юк.
шул сулар кирген чыккан, бөтен уңайлыклары да бар иде. Бар, не бар. Куркасы түгел бит инде машина хәзер аласы кыйммәт түгел. Шәһәр җиренә барып килергә авыр түгел, юллар әйбәт. Минемчә авылда ныграк шартлар әйбәтрәк, ул саф һава, тыныч бит инде, сәламәтлек эчендә. Әгәр ир кеше нык аягында тора икән, монда бернинди куркасы да юк. Әмма сез бер вакытны бер әңгәмәдә әйткән идегез. Яучыга акчасы булмаган ират килеп тә йөрмәскә тиеш, яучыга мөрәҗәгать итмәскә тиеш дип, ягъни аның гаилә корырлык нигезе юк. Ул баш үзен дә тота алмаган кеше хатынын карый алмый, гаиләсен карый алмый. Әмма шул ук вакытта байрак хатын-кызлар менә шундыйрак ирләрне барам дигән әйберләр юкмы? Менә акча мәсьәләсе безнең әлбәттә тора инде, ул фильтр шикелле тора ул безнең. Күп тә түгел. Бөтенләй күп акча түгел ул бөтенләй дә. Күпме ул мәсәлән? 3000 тирәсе ул безнең. Күп түгел инде бу. Ул бөтенләй күп түгел. Ул безнең бары тик офиска түләр өчен генә алына торган. Интернетка, шулай ук телефоннар алынган акча бары тик шул без эшләр өчен китә. Без бөтенләй бушлай эшлибез дигән сүз. Әгәр башка яучылар белән чагыштырсак, мәсәлән, Мәскәү яучылар белән чагыштырсак, акча ул шуның өчен дә кирәк, һәм икенче яктан ул фильтрда булып санала. Әгәр безгә килеп, безнең хезмәтебезне сораган бәяне дә түләрлек, безгә ярдәм итәрлек тә ир кешенең акчасы юк икән, ничек ул алга таба тормыш алып бара икән инде менә. Мин ир кешене гаепләмим, син булдыксыз, син нәрсә дип. Һәрбер кеше үз тормышы турында үзе кайгыртырга тиеш, бәлки ниндидер сәбәпләр аркасында ул эшли алмый торгандыр. Әмма мондый чиракта бала үрчетеп ятуның кирәге бармы икән дип кенә мин әйтә алам инде. Чөнки ул баланы бит аякка да бастырырга кирәк. Бер хатын-кыз вагын ышанып калырга кирәк түгелдер. Тагын акча мәсьәләсенә килгәндә шуны әйтәсем килә. Чынлап та ул түли алмаган кешеләрнең мин ул акчага барып тотынгач кына аларның кире уйлауларыннан соң мин аларны караганым бар. Минем менә әле минем түлисем бар, менә минем монда бурычларым, менә минем монарга җитми, менә тегенәргә җитми. Ул һәрвакыт зарлануда. Менә ул кеше менә берничә ир кешендә алып караганым бар шулай күзәтеп. Алар һәрвакыт бурычлары да. Яки ул бөтенләй акча эшләрлек дәрәҗәдә түгел. Андый ир кешене белмим, хатын-кыз бала итеп алса гына инде. Бала итеп яки минем ирем бар дигән статус. Менә шул статусны алыр өчен генә. Бәлки ул хатын акча эшләсә, менә без бит төрле статустагы хатын-кызлар төрле статуста. Кемдер җиңел генә бәлки акча эшлидер, аның салынгандыр, бәлки шул ир кешенең янында машина йөртеп йөрергә булса да кирәктер. Янында иптәш буларак та шәен биреп торга урган чагында анда бар ки, анда кешедер кемгәдер кирәк булуы мөмкин. Тормыш булгачтан бит инде һәрбер кешенең үзенең хаҗәте бар. Мәскәүдә бу яучы, сваха диләр инде, аларның бәяләре күпкә югары. Нык югары, ләкин мин кайчакта менә шуларны карыйм да, Инстаграмда да карап утырдым да. Менә шушы оешмалар дип әйтикме инде, шу алар инде үзләрен шундый таныштыру агентлыклары дип атыйлар инде күп очракта. Бай ирләргә шибәр хатын табу белән генә шикләнгән кебек тоела миңа. Менә шундый хис кала. Алар бик каты кыйммәт бәя ала икән, димәк, аларга шул кыйммәт бәя түләүче кешеләр дә килә инде. Чынлап та бөтен кешеләр мәсәлән 30-50 мең, 100 мең түли алмый бит инде. Димәк, алар махсус шушы бай контингент өчен эшли. Яки шибәр кызлар киләләр инде, менә шул ирләрне эләктереп алыр өчен килә. Мәскәүдә бик каты үскән бит ул. Анда бит махсус бар, анда урыннар, аулап йөрүче кызлар бар. Һәм ир кеше дә бит инде акылы булса, андай җирле капканнарга барырга тиеш түгел. Димәк, аның шушы кызларга бар ихтияҗы. Әмма бай ир һәм бик бай булмаган хатын-кыз яки киресенчә, бу шундый теге төрле социаль статустагы дәрәҗәдәге. Сез аларга да игътибар итәсезме кавыштырганда? Һәм бу ниндидер бер киртә булып тора аламы? Һәм мондый гаиләләр озак яши аламы? Сез менә күзәтүләр буенча бай ир бик бай булмаган гаиләдән хатын-кыз
Бай ирешин шикләүләр юк. Аның өчен бары тик аның мәнфәгатенә туры килгән кызгана кирәк. Хатын-кызлар арасында бай ир эзләүчеләр хайран гына. Әмма бай ирләргә алар кирәк микән? Менә андый парлар, алар узак яшиме? Аларның гомерләре ничек? Ике бай кешенең Ике бай кешенеке аңлашыла инде. ир кешегә килгән чагында, ир кеше килгән чагында алар яшиләр бар төрлесе. Әгәр яшли өйләнешәләр икән, монда гарантия биреп булмый. Әгәр инде ул өйләнә икән бер 40-45 яшьләрендә, ул җитлегеп өйләнә бит инде. Гаилә өчен өйләнсә, шуннан да алар яшиләр әлбәттә. Аннары Казанда вечер знакомств дип аталган әйберләр, танышу кичәләре оештырып популярлашып киләме ул яки популярмы ул? Менә Инстаграмнарда бар инде, аларны мин очратам. Һәм ул кайда 2500, кайда 3000 шул кичәгә килү, кая 4000. Һәм моның файдалары бармы? Яки бу акча җыюга гына кайтарылып калган әйберләр түгел микән? Без аны бер 5 ел эшләгәннән соң да оештыра башлаган идек. Башта безнең әлбәттә бик тә килүчеләр, кызыксынучылар күп булды, фотолар да бар инде. Һәм безнең бәяне әйтәдерик, миллионы карыйдырык, махсус түләрлек булсын. Шул вакытта бушта утырлык булмасын, ашарлык та булсын, карарлык та булсын. Шундай программалар белән без танышу кешеләрне башлап җибәргән идек. Ай сайын булып торды ул. Җәйге айларда булмады әлбәттә. Соңга таба шушы финанс мәсьәләләре үзгәреп киткәннән соң кафеда бәяләр үзгәрде. Һәм тагын нәрсә барга килде? Тамада да кирәк бит инде. Һәрвакыт менә яучы инде ул. Тамада түгел инде. Аның профессиясе башка. Тамада бит инде ул күңелле уеннар белән оештырып җибәрәчәк. Шуңа күрә безгә ихтыяҗ туды бит инде тамадага да. Менә монда зал эчендә түлисе була, һәм тамада эчендә, һәм меню эчендә. Тагын бер нәрсә бар. Мәсәлән, килә торган кешедән без алдан акча алып куймыйдыр инде. Алга куймагачлар, менә алар килер алдыннан гына шул көнендә генә килә алмыйбыз дип җавап бирә. Менә бер 4-5 кеше булырга мөмкин, әйме? Һәм менә шушы килмәгән кешеләргә без бит инде менюны биргән. Менә җыелган акчадан яки үзебезнең кесәбездән түләргә тиеш булабыз. Без кыйммәтле менюлар алмыйдыр идек. Һәм кыйммәт бәядә куймыйдыр идек. Менә соңгы вакытта ул 1000 сумга барып терелгән иде. 800 сум тирәсе инде ул, әйме, Казанда. Менә шунда кешеләр эзәя башлады. Ул файдалымы ул менә гомумән? Очрашу кешеләре ул кирәк, әмма оешканлык әзрәк. Хәзер сорыйлар, аны минемчә елга 1-2 тап оештырып алырга кирәк. Менә бу күмәкләшү кешеләрнең характерын аша. Кеше бит инде коллективта күбрәк мәсәлән танышып китә. Менә әйтик инде безгә мәсәлән кимсетеп әйтүем түгел, әмма башка милләт, менә үзебездә якын милләт. Менә ул халыкны безнең милләт менә монда яратмыйлар. Яратмый. Менә аларга карата аларның тискәре. Һәм шул вакытта карыйсың, танышлар шул милләткә кияүгә чыккан. Уйлап карыйсың, ничек шулай? Безгә килгәннәр кияүгә чыкмыйлар аларга. Шул ук татарлар, минем танышларым, кайдыр менә рәхәтләнеп шулар белән торалар. Нәрсәгә бәйле? Чөнки алар бергә эшләгәннәр, бер-берсен күргәннәр, нәрсәгә ия, нәрсә каягы плюс, кайсагы минус, нәрсә булган мөмкин, нәрсә икән күргән, иренгән һәм аны сайлаган. Шуңа күрә менә әгәр без очрашу кешеләр оештырабыз икән, бу бик тә әйбәт менә шул кешене тану өчен белдерүче. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Татарлар нык сибелеп яши бөтен дөньяда. Төрле илләрдә яшиләр, Татарстанда аның бер күп өлеше дә түгел, хәтта төрле илләрдән мөрәҗәгать итүче татарлар бармы? Гомумән татарлар гына түгел, бәлки башка илләрдә бер татарларны, мөселманнарны сорап мөрәҗәгать итүчеләр бармы? Һәм гомумән менә шушы татарларны бер-берсе белән таныштыручы үзәкме, шундый нәрсәме булырга тиеш түгел микән, яки ул аның файдасы шул кадәр генә була микән? Менә ул үзәк бик тә кирәк. Бу бит инде яучылык безнең дәүләт тарафыннан финансламый, әйме? Шуңа күрә безнең хакта зур дәрәҗәдә рекламалар бармый.
безне таныш белеш ашагына ишетеп беләләр. Без үзебездә һәрвакыт бәйләнеп утырмыйбыз кешеләргә, әйтеп тегеләй булай дип, чөнки бәйләнү ул начар сыйфат. Әгәр кешенең теләге бар икән, үзе уйлап шул дәрәҗәгә җитеп китәргә тиеш. Әлбәттә, татарларны таныштыра торган бер үзәк булырга тиеш. Чөнки кан дәшүе бар, кан. Жә әнисе әйтеп калдырган, жә әбисе кушкан, bundan буынга күчкән гырыф-гадәтләр бар. Шуны үтәргә кушып калдыручы олылар бар. Үз милләтеңә өйләнергә, үз милләтең белән генә гаилә корырга дигән васыятлар бар. Менә аларның мәнфәгатьләрен үтәр өчен әлбәттә кирәк үзәк. Шул ук вакытта соңгы арада бит инде финанс мәсьәләләре үзгәреп китү сәбәпле шитилләргә кишап китүче яшьләр нык күп. Алар эш табалар бит инде үзләренең эшләрен иң беренче бит инде эш буенча китеп баралар. Эш тапканнан соң инде урнашып берникадәр яшәгәннән соң гаилә кору темасы килеп баса. Россиядән аннан соң үзенә тиң парны эзләп мөрәҗәгать итә башлар инде. Без кем белә, менә шулай. Әкрен генә шул ишетеп кемнәндер ишетептер, безгә мөрәҗәгать итәләр. Соңгы арада ул актуальләште. Әгәр без эшлибез икән, безгә мөрәҗәгать итәләр икән, бөтен дөньяда сибеп яшәгән татарлар, безнең инде базабызда бик күп кеше бар. Таныштырырга рәхәтләнеп алабыз. Әмнә башка милләт кешеләре белән эшләү, яки безнең кызларның шул төркләргә, гарәпләргә кияүгә чыгу очраклары бармы, яшьме, яки кызлар алар үзләре сорап киләләрме, яки сезгә башка илләрдән үзләре мөрәҗәгать итүләр бармы? Минем төрккә кияүгә чыгасым килә дип әйтүчеләр бармы, яки очраклы рәвештә генә туры киләме? Әгәр төрк кенә дисәк инде, әгәр төрк кенә дисәк, аның төрктән башлык. Булды бер вакыт, бер чара булды. Ул узды. Шул самолет очып төшкәннән бирле харап булды. Әмма төрк кешеләре нык безгә мөрәҗәгать итәләр, кысырып. Һәркаян таба икән сезне. Безне интернет аша алар, мәсәлән, әйтик, хәзер Татарстанның берәр кешесенә мөрәҗәгать итәләр дә, ул кеше инде безне белгән булып чыгара мөмкин. Безнең контактларны бирә инде. Гарәпләрне алсак инде, гарәпләр татарны гына түгел, алар бөтен Россия хатын-кызларын бик нык ошаталар. Гади булганлыкларыннан һәм бик байлыкка табынмаганлыкларыннан. Гарәбстанда хәзерге вакытта әйтик, шул Алжирда, Алжирны әйтим инде. Алжир темасын яхшы белән бит 20 шуннан булгач, карыйм видеоларын инде. Мин аңламыйм, мин ул тәрҗемә итте. Гарәп шул Алжир яши Франциядә. Бик нык андагылар китәләр. Европага, шул Россия китәләр. Үз хатыннарына әйләнмиләр. Хатын-кызлар шул ялгыз калалар. Нилектән? Чөнки анда бит инде хатын-кыз шулай өйдә утыра, бала таба. Ислам дине буенча бит инде ярамый. Күпме бар шуны табырга кирәк. Дөнья үзгәрде. Күп акча кирәк хәзерге вакытта һәрбер нәрсә өчен. Шул бер ил җиткәсендә һәм ир кешеләр кашалар. Шул финанс белән бәйле, икътисад белән бәйле дип әйтгәндә. Инде Россия килергә теләүче гарәпләрдә күп инде бирдә тора, һәм Европа китерүчеләр дә күп, һәм хатын-кызларның гадилегеннән нәрсәгә бар риза, әйтик, үзләре дә эшләргә тырышу ягына аларга бик тә ягышай. Әлбәттә, бар инде безгә килүче кызларның махсус бай гарәпне эзләп килүчеләре дә бар. Сез үзегез ирегез белән каян таныштыгыз? Без Казанга килгәч танышкан инде. Казанга килгән иде. Интернеттан. Туганнары, сезнең яктан, алар ягыннан туганнарыгызның ниндидер каршы булу, андай берләр булмадымы? Юк, минем бит инде беренче ирем дә чит ил кешесе иде. Нәрсә чит ил кешеләре миңа ошыйдыр, алар көчле. Әйтик инде плюс яклары да бар, минус яклары да бар. Миңа беренче ирем, мәсәлән, бөтен эшне ул өстенә алып, үзе алып барадыр икән тормышта. Мин аның зарланганын да ишеткән булмады. Һәр вакыт үзе эш табып, акча алып кайта торган кеше иде инде. Әмма хатын-кызны үз кулында тотырган инде. Әйтик инде үз кулында дип әйтик инде. Менә ул нигә дә хас иде инде, характер бар иде. Әмнә шушы теге хатын-кызны үз кулында тоту, буйсыну темаларына килгәндә, минем бер танышым бар. Эшмәгән ир булса, теләсә нинди ир белән торып була ди инде.
ярый ул кыйнау, анда ишү, бөтенләй бер тиен акча кайтмау, эшләмәү, ансын читкә куеп торып караганда, мәсәлән, характерлар туры килмәү, яки анда ул бер әйберне яратам, син икенче әйберне ярата, менә шушындый әйбергә түзмәенче аерылышы ул бала чагалыкмы, яки үзеңне генә менә үзеңнең мәнфәгатьләреңне кайгыртып, мин бит бер генә тапкыр яшәйм бу тормышта, бәлки миңа ялгыз яки бу ирсез яшәү әйбәтрәктер дию дөресрәк түгелме? Менә шундый характерлар туры килмәү дигән әйбер өчен генә аерылышу. Мондай очракта шул характерларның психиканың дәрәҗәсе бар бит инде. Шул психиканың дәрәҗәсенә карарга кирәк. Кеше бәлки вакытлыча гына ирләшеп ала торгандыр. Без бит инде төрле. Бәлки аның берәр сәламәтлеге белән бәйледер, бәлки ише белән бәйледер. Бәлки тагын башка бер төрле факторларга бәйледер. Шул вакытта кеше бәлки кабынып ала торгандыр. Андый чагында аның белеп аласың хакын инде. Шул вакытта дәшмисең, уздырып җибәрәсең. Һәм шул узып киткәннән соң сабырыңны сырыйсың. Ул вакытта кеше шунап та ачылып, әйбәт иткәне сөйләп бирергә мөмкин. Һәм бәлки синең булышы да булырсың ул проблемасы хәл итәргәме. Анда кеше яшәргә була. Бар шундый кешеләр беркайчан да тынычлана алмыйлар. Көн сайын аларның һәр вакыт менә шушы кабатланырга мөмкин. Бу әйтегенде психологик яктан авыру дигән. Анда кеше әлбәттә яшәп торуның кирәге юк. Чөнки үзеңне дә шул дәрәҗәгә җиткерергә мөмкинсең. Менә ул якларны бөтенесе игътибар итәргә кирәк. Тырлык кешеме, тормаслык кешеме? Әлбәттә бер юк бар өчен аерылуны мин акылсызлык дип саныйм. Түзәргә кирәк, сабыр булырга кирәк. Беребездә алтын түгел. Бер кешегә характерсыз дип әйтәм, бөтен кешенең бар. Без кешеләр һәрберебезнең бар хисләре, һәрберебез бар проблемалары. Аны бергә хәл итәргә кирәк, сөйләшергә кирәк. Әгәр кеше аңламый икән, күп тапкырлар әйткән сында, монда яшәүнең күрмим мин. Мәгънәсен күрмим андый чагында. Менә бездә бит инде ул сабырлык темасы бик татарларда сабыр төбе сары алтын, барган җиреңдә таш бул. Урыста да, менә Россия халкында да шулай уйлыйм, умерла. Гомумән бер киткән икән хатын-кыз, ул кайтмаска тиеш, туганнарының йөзенә кызыллык китерү, авылдашларының алдында оят дигән әйбер. Бездә бар бит инде ул, әле дә бар. Әле дә бар һәм хатын-кыз кайбер чиракта түзеп яшәргә мәҗбүр була. Бу чиракта аларның ниндидер яклау үзәкләре, бездә әлегә алар әйберләрдә популяр түгел. Әнигә барып җыгылыргамы менә бу очракта, дус кызгамы, психологкамы, полициягамы? Монда менә бер конкретно бер генә бер төрле сүз белән генә, бер киңәш белән генә биреп булмый торган бу очрак. Шулай дус кызыңа сөйләрсең, әйме? Дус кызың барыр бит инде ул синең калыпта яшәмәгән. Ул үз калыбыннан чыгып сиңа киңәш бирәчәк. Шулай ук әни кеше үз калыбыннан чыгып киңәш бирәчәк. Полиция кирәк бит инде без. Беребезгә кирәкмибез. Нәрсә инде ул? Менә шунчынлап гаиләнең эшенә кереп китеп, эшләүче кеше бездә, безнең җәмгыятьтә, менә Россиядә кем икән ул? Психологка мөмкин барып кайтырга. Һәм шулай ук үзеңә бер кеше табу кирәк, әлбәттә, тормышта. Әйтмим, ул кешене таба белергә кирәк. Ул булырга мөмкин бик олы кеше һәм синең гаиләңнән түгел, ниндер дус, ниндер күршең монда, яки берәр җиргә мәчеткә баргач танышкан кешең булырга мөмкин. Менә ихлас булырга тиеш ул. Аның бер ниндер кызыксыну булмаска тиеш. Үз мәнфәгатьләре булмаган, бер акыллы, бер зирәк кеше булырга тиеш тормышта. Һәм шуңа син эшеңне бушатырга тиешсең. Эшкә җыерга ярамый, бер нинди проблема да, шул тагын бу шу ягына да басым ясап әйтәсем килә. Кеше үзенә бикләнергә тиеш түгел, бер качан да ялырга кирәк түгел. Чөнки һәр бер гаиләдә, һәр бер кешенең шул ук проблемасы бар. Бәлки ул синекеннән башкачарактыр, башка төрлерәктер, әмма бөтен кешенең дә проблемасы бар. Шул ук байларның да бар, шул ук изгеләрнең дә бар, әйтик инде диндә бик намазлар укып, бөтен шартларын китереп яшәгән кешенең дә бар, ул бөтен кешенең бар ул. Бары тик үз эшеңә бикләнеп калмаска, сөйләргә, ул кеше бирмәсен, бер нинди киңәш тә бирмәсен, әмма син сөйләп эшеңдәге бөтенсен бушатырга тиешсең. Бушатмасаң, ул суга башка, ул сәламәтлеккә суга, аның ахыры хәерле бетми. Бары тик ул проблеманы, бу психологик проблемаларны
һәм башка төрле проблемаларны кемгәдер сөйләп, жолын эзләргә кирәк. Һичьюгы андай кешегез булмаса, инде менә психологка барырга һәм аның белән. Яки дә булмаса, интернетта бер гади генә бер хатын-кызга сөйләп. Яки берәр форумда язып, менә ничек тигрә булай, кемнең гаиләсендә битләрен бешергә кирәк түгел. Менә буйсынуга килгәндә хатын-кыз буйсынырга тиешме ул? Яки ниндидер компромисс булырга тиешме? Менә хатын-кыз бездә хатын-кыз эшли дә, ашарына да пешерә, баласын да карый. Бүтән эш үз Бүтән әйберне үз өстенә ала. Бездәге ирләрне аларны берәр ничек тәрбияләп буламыгымы? Әгәр инде ислам дине буенча алсак та инде Татар халкының гореф-гадәтләре буенча алсак та рәвешләрен алсак та без һәрвакыт хатын-кыз ир кешегә буйсынырга тиеш. Иң беренче буйсынмасак та аның фикерен тыңларга тиешбез. Гел иргенә баш, гел иргенә безнең өстен, гел иргенә әти, ир, гел баш. Ләкин шул ук вакытта хатын-кыз үзе дә эшли, үзе дә начальник, үзе дә кайбер чакта күбрәк акча да алып кайтырга мөмкин. Күп очракта да хатын-кыз күбрәк эшләргә мөмкин әле. Барыбер ир кешенең тыңларга кирәк, дин буенча булса да. Әмма акыллы ир кешенекен. Андай ир кешедән генә фикер сорарга кирәк. Акыллы ир кеше булса, үзе дә аңлый инде ул. Аңлый. Аңлый хатынның эшләгәнен, күпме арганын, күпме иткәнен һәм кайбер чакта табак савытында юк куярга мөмкин. Син әйткәндә. Мин бары тик менә шул якта ир кешене барыр ир кеше итеп калдырырга өйрәнергә кирәк. Без хатын-кызлар күбрәк очракта аңлыйбыз аны, без ана буларак та. Без үзебезгә җүне ир таба алмаган булсак та бәлки, үзебезнең балаларыбызны башка кызлар өчен, башка хатыннар өчен әйтик, ир кеше итеп тәрбияләргә тырышырга тиешбез. Киләчәк җәмгыятьтә ир кеше калдырырга тиешбез. Ир кешенең нинди булуын, хатын-кызның ничек яшәвен һәм алар шул яшәү рәвешен балаларга тапшыру дөрес итеп, аның модуле булырга тиеш. Аны укыта башларга кирәк. Менә шушындый нәтиҗә белән, гаилә модуле турындагы нәтиҗә белән без бүгенге сөйләшүне тәмамлыйбыз. Рәхмәт Гөлназ сезгә. Ярый, үзегезгә рәхмәт. Исән сау буласыз. Сау булыгыз. Бу Азатлык радиосының татарча подкасты һәм аның алып баручысы Эльвира Гарипова булды. Безнең подкастларны сез Азатлык.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге бөтен аккаунтларында һәм шулай ук Яндекс.Музыка, SoundCloud платформаларында тыңлый аласыз.